Хайырлы көн, Татарстан, хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 3 август, сишәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. 1959 елның 3 августында беренче халыкара Мәскәү кинофестивале ачыла. Зур призны Сергей Бондарчукның «Судьба человека» нәфис фильмы яулый. Фестивальдә җиңү яулаучыларга алтын Георгий статуэткасы тапшырыла. Бүген иң тәмле бәйрәмнәрнең берсе – халыкара карбыз көне. Җимешнең туган ягы – Көньяк Африка. Россиядә карбыз чама белән 11-12 гасырларда тарала башлый. Язучы Рабит Батулла ядкарханәсендәге экспонатлар белән таныштырып, бүген мөселман ир-егетләре киеп йөри торган кәләпүш, түбәтәй һәм бүрек турында сөйләп, аларның тарихларын җиткереп һәм әлеге әйберләрне тормышта куллану турында үзенең фикерен әйтеп китер. Бүгенге безнең мәвзугыбыз бүрекләр, кәләпүшләр турында. Иң башта менә моны алыйк әле. Менә бу түбәтәй дип ата, ракшын. Кайбер төрки халыкларда ракшын да диләр түбәтәй. Бу бик артык бизәкле. Артык бизәкле. Мәсәлән, аны имет ансамбльләрдә катнашучы, сәхнәгә чыгучыларга бәлки килешә дә торгандыр инде, ләкин менә ир кешегә, мәсәлән, инде бу мәсәлән мин киеп йөрмәс идем. Бик матур ул үзе, ләкин мин артык бизәкле, менә монда мишора дигән сүз инде теге җылтыравыклы, җылкылдавыклы, арзан гына, арсыз гына әйберләр инде. Шуңа күрә мин җигет кешеләргә, бигрәк тә ир-егет кешеләргә артык бизәкле кәләпүш кияргә тәкъдим итмәс идем. Әйтик, менә мәсәлән, менә мондай кәләпүш. Бу кәләпүш ука белән чигелгән. Ука белән чигелгән кәләпүш, әле бу ярап тора. Ир кешегә дә ярап тора, ләкин барыбер менә анда, бында бик күп бизәкләр, артык бизәк, артыкча. Мәсәлән, кара кәләпүшкә бәләкәй генә, мәсәлән, бәләкәй генә бизәк булса, ул бик матур булыр иде. Мин шуны киеп йөргән булыр идем. Инде хәзер күчәбез бүреккә. Менә бу минем атамның, бабамның бүреге дип әйтергә кирәк. Ул каракүлдән тегелгән, моны кәләпүш дип әйтеп булмый. Бу кәләпүш, булар кәләпүш. Бусы түбәтәй. Аермасы бар бит. Кәләпүш. Кәллә дигән сүз фарсы сүзе, баш дигән сүз. Пуш әйбер дигән сүз, баш каплауыш. Бу да кәләпүш. Әмәсе түбәтәй, түбәне каплап тору өчен, хәтта еврейләрнең руханияларында менә бәләкәй генә түбәтәй ябыштырып куялар да, чынлыкта безгә бик якын. Менә бу каракүл бүрек. Менә монысы инде бу минем үземнең киеп йөри торган бүрегем. Бу каракүл бүрек. Каракүл бүрек ул затлылык галәмәте дип әйтергә кирәк. Чөнки урта гасырларда, яки анда 19 гасырларда татар зиялыларының башына карасагыз, фоторәсемнәренә карасагыз, башларында менә шушы каракүл ул татар бүреге, Кырым татарлары бүреге, Азәрбайҗаннарда аны килгән, хәтта төркләр дә кигән, менә бу каракүл бүрек. Мулла Нур Вахитовның башында шушы бүрек. Кырымда bütün яшьләр шушы бүрекне киеп чыга. Бернинди бизәк тә юк, бернинди дә юк. Әллә каян күренеп тора, солдатта булган дигән шикеллеме, әллә каян күренеп тора, бу татар икән. Бу безнең милли бүрек. Бу дингә кагылышлы түгел, бу нугайбәкләрдән өйрәнгән дә. Нугайбәкләрнең башында шушы бүрек. Шуңа күрә сез бу кәләпүшләрне кияргә теләсәгез кия аласыз, һәм горур йөртә аласыз. Кайбер кеше уяла, минем дә бар инде бүрек, каракүл бүрек. Яки аның хатыны кушмый, яки аны башкалар кушмый, инде бүрек кияргә дә хатыныннан курыккач, инде белмим, кая бара торгандыр бу дөнья бит. Мин мәсәлән бик рәхәтләнеп йөртәм. Һәм сезгә дә киңәш итәм. Бүрек турындагы мәвзугыбыз тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау калыгыз.
Без туры эфирда эшлибез, барыгызга да хәерле, матур көннәр теләп дәвам итәбез. Каюм Насрый халкыбызның рухи үсешенә ярты гасыр фидакар хезмәт итеп, бай, мавыктыргыч кулламалар язып калдыра. Галим, фольклорчының кайбер эшләре турында без студиябызның кунагы Резидә Зәйни белән сөйләшербез. Хәерле көн, Резидә ханым, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көн. Мәгълүм булганча, Каюм Насрый 30 ел буе бу календарьларны төзи, һәм аларның төзи башлауына да кызыклы тарихы бар. Ул үзенә күрә ничектер цензурдан качу кебек була. Каюм Насрый бу календарьларны чынлап 30 ел буе чыгарып килә. 30 ел буе бераз гына өзеклекләр белән 24 календаре дөнья күргән аның. Бу календарьларга тотынганчы Каюм Насрыйның башка идеясе булган, чынлап та 1862 елда дусты литотипография хуҗасы Яхин белән бергәләп алар Таң йолдызы исемле газета чыгару ымтылышы белән яшиләр. Ул вакыттагы исем белән әйткәндә инде прошение бирәләр, гариза бирәләр. Әмма озак вакыт каралмыйча ятып бу прошение берничек тә җавап алмый. Җавап ала алмый Каюм Насрый үзенә газета чыгарырга. Шуннан соң бераз аптыраганнан соң дип әйтергә дә була, чөнки 8 ел вакыт үтеп китә бит инде. 1870 елда шушы газетага рөхсәт алмау сәбәпле әлеге газетаны алмаштырырлык чара итеп календарьлар төзергә алына. 1870 елда 1871 ел өчен беренче календарен төзи ул. Менә әлеге календарьларны Әбрәр Каримуллин беренче тапкыр күзәтеп, фәнни әйләнешкә кертеп җибәргән, һәм ул шундый фикер әйтә, һәм без бу фикер белән килешәбез. Менә шушы Таң йолдызы газетасының программасын, ягъни шушы газетага нәрсәләр бастырырга теләгән, нәрсәләр турында язарга теләгән, ул шушы календарьларда кулланган да. Ягъни эчтәлеге белән шушы газета материалларын ул булдырырга теләгән газета материалларын кабатлаган дип әйтергә кирәк. Менә бу газета өчен көрәш, менә монысын да әйтеп китәргә кирәктер. Татар матбугаты өчен көрәш ул 19 гасыр буе барган бит инде. 1808 елда университет профессоры Запольскийдан башланып китә бу матбугат өчен көрәш. Һәм ул 1905 елга хәле дәвам итеп, бары тик 5 елда гына безнең беренче татар матбугат чаралары барлыкка килә бит. Газеталар, журналлар. Менә алар юк чакта безнең татар календарьлары, Каюм Насрый календарьлары һәм аннан соң башка кешеләр дә чыгарган. Алар шушы безнең татар газета журналларына булган теләкне милләтнең канәгатьләндереп килгәннәр дип әйтергә була, өлешчә генә булса да. Менә бу календарьларның эчтәлеге турында беренче сүз әйтеп киттегез, алар чыннан да үзенчәлекле булган. Анда нинди генә басма, төрле басмалар булган, шулай бит? Анда нинди генә темалар күтәрелмәгән, Каюм Насрый фән өлкәсендә күтәргән. Чөнки ул вакытта фәнни дәреслекләр, фәнни чыганаклар, фәнни хезмәтләр татар телендә булмаган диярлек бит инде, аз булган. Һәм шуңа күрә Каюм Насрыйның календарьларында химиядан да, анда тарихтан да, географиядан да мәгълүматлар табарга була. Икенчедән ул су рецептлары да булган хәтта. Каюм Насрыйның кулинария белән шөгыльләнгәндә билгеле, ул әлбәттә бик күп рецептларын календарьга урнаштырмаган, әмма мәсәлән крахмал ясау, менә шундый җимешләр киптермәк дип яза инде анда, шундый киңәшләрне табарга була. Ягъни ул гамәли яктан кешегә көндәлек тормышында кирәк була торган киңәшләр дә биргән әлеге календарендә. Аннан соң менә почта турында, законнар турында язган ул мәсьәләне, почтадан куллану кагыйдәләре, менә законнар дибез. Әле ул бит законнарны татарчага тәрҗемә иткән бер хәлеме, аларга әле комментарий да биргән бит үзенчә. Ягъни ул үзенең милләттәшләрен, халыкны һәр яклап та мәгълүмат белән коралландырырга тырышкан. Шулай Каюм Насрыйны без фольклорчы буларак та беләбез. Ул риваятләр дә җыган, мәкалләр, әйтемнәр, сынамышлар җыган, һәм аларны махсус китаплар итеп бастырып чыгарганда беләбез. Монысы да тарихта билгеле факт. Һәм менә шушы фольклор әсәрләрен ул үзенең календарьларына да урнаштырып барган. Бер нәрсәне дә рәмитмәгән, нәрсә белән дөньяда нинди иҗат белән шөгыльләнгән, ул материалларның күпчелеген шушы календарьларга урнаштырып барган. Бүгенге көн белән чагыштырсак, аны үзенә күрә блогер дип тә әйтсәк була, шулай бит социаль челтәләрдә алып баралар бит блогерлар үзләренең битләрен. Төрле мәсьәләләрне күтәреп, төрле темаларга язып, иҗат итеп үзләренчә шунда. Бу инде шул замана блогер дип әйтсәк тә була.
Аннары бит әле Каюм Насыйрны татар Леонардо да Винчи дип дә йөрткәннәр, шулай бит, чөнки менә ул чыннан да күп кырлы булган. Ялгышмасам, сездә ниндидер мисаллар да бар бугай, аның төрле мәкаләләре буенча. Әйе, менә берничә сынамышын укып китәсе килә. Мәсәлән, ул ниндирәк формада биргән дип әйтегән, дейме? Март 1-дә аязлык, җәй көне кыярга туклык. Мәсәлән, шундый сынамыш. Май 6-сында булса шык, ул ел кыярга туклык ди, мәсәлән. Яки яңгыр өстенә кар яуса, пешән бик уңар. Монда яңгыр дип шул вакыттагы сөйләм буенча бирелгән инде. Әйтик, декабрь 25-дә агачларны бәс тутса, алдагы җәй иген уңар. Февраль 2-сендә иртә белән кар, ашлык иртә шешкәне уңар. Монда инде иске стиль белән барадыр инде. Шулай да хәтта даталар белән дә билгеләгән. Ул Каюм Насыйри фольклор җыйганда аларны бит шунсын да әйтергә кирәк. Ул аларны җыеп кына калмаган, ул аларны аңлаткан да бит әле. Мәсәлән, шушы календарьларда Казан тарихы турындагы риваятләре бик күп, мәсәлән. Һәм ул риваятләрне кайберсен сүзгә сүз сөйләп бирә, кайберсен анализлап бирә. Һәм анда кемнән алганлыгын, кемнән җыйганлыгын, кайсы як кешесеннән исеменә хәтле күрсәткән була кайберләрендә. Ягъни ул галим кебек, галим булган бит инде, улай бит. Галим менә бүгенге көн күзлегеннән караганда да галим булып эшләгән. Менә Леонардо да Винчи дип әйттек бит инде, әйттегез. Чынлап та ул бик күп яклы шәхес, ул бит карталарда ясаган. Ул менә төрле химия белән дә шөгыльләнгән диергә була. Күзгеләр ясаган ул, мәсәлән. Гидравлика сулы белән алтын йөгертү, көмеш йөгертү кебек эшләр белән дә шөгыльләнгән. Аның истәлекләрендә шундай бер бар. Менә мин утырып, язып, анда шундый эш белән шөгыльләнеп арам, аннан соң 1-2 сәгать физик хезмәт белән шөгыльләнеп алам дип, дару үләннәре җыйган, мәсәлән, әйме, дару үләннәрен турынданың китабы да бар бит инде трактатыда, дип әйтергә була трактат дип. Ул дару үләннәрен үзе дә яраткан, ул аларны кулланган, һәрберсен өйрәнгән. Чынлап та күп яклы шәхес, төрле яклы шәхес. Каюм Насыйриның мирасы менә бүгенге көнгә кадәр тулайым иренеп бетерелгәнме, юкмы әле? Юктыр, әле иренеп бетермәгәндер. Аның менә бу календарьлар буенча гына караганда да фәнни хезмәтләр дә әллә ни күп түгел бит әле Каюм Насыйри календарьлары буенча. Әйе, фәнни хезмәт дигәндә сез диссертация яклагансыз шушы тема буенча һәм балаларга, студентларга белем бирәсез бүгенге көндә шушы фән буенча. Әйе, ул менә безнең ул фән Каюм Насыйри календарьлары буенча гына түгел, татар календарьлары дип бара инде. Аларның үсеше һәм үзгәреше турында, чөнки Каюм Насыйридан үрнәк алып, менә 1871 елда ул бит инде чыгара башлаган. Аннан соң инде 19-нчы гасыр ахырында да чыгаручылар булган. 20-нчы гасыр башында менә бу революция хәтле чыккан календарьларда бик күп һәм кызыклы төрле алар. Совет чорында да булды төрле календарьлар. Хәзер дә безнең аеруча мәсәлән милли юнәлештә, дини юнәлештә календарьларны күп очратырга була. Менә шуларның барысын бергә туплаган дисциплина бар безнең. Әйе, журналистларны әзерләү барышында без аны инде күзлектән карап сөйлибез инде. Календарьлар алар беренчедән матбугатның башлангычы, һәм алар матбугат белән янәшә параллель барып, үзенчә үсеш алган бер юнәлеш булып баралар. Алар газетада, журналда түгел, елга бер генә чыгалар әйме. Алар газета, журнал кебек үк мәгълүматны оператив рәвештә җиткереп бетерә алмый, әмма аларның да үз максатлары бар. Бәйләп бетергесез шундый мирас калдырган дип әйтеп була, шулай бит? Әлбәттә. Һәм инде менә без тамашачыларга берничә кадр гына күрсәтеп киттек. Теләкләре булган кешеләр кая барып күрә алалар? Ничә календарь саклана бүгенге көндә һәм кайдалар? Бу календарьларның күпчелеге Казандагы милли китапханәнең сирәк китаплар бүлегендә бар. Һәм шулай ук сирәк һәм борынгы китаплар бүлеге. Һәм Казан федераль университетының шулай ук китапханәсендә, Лобачевский исемендә китапханәдә сирәк китаплар бүлеге бар. Анда безнең бу 100 ел элек чыккан газета, журналлар, календарьлар саклана торган бүлектә аларның күпчелеген табырга була бу календарьларның. Үзегез өчен диссертация өстендә эшләгәндә нинди шундый кызыклы ачышлар ясадыгыз? Хәтерлисезме шуны? Бәлкем менә ачыш дип әйтергә буладыр. Каюм Насыйри һәм башка авторларның календарьларын укыдым бит инде. Менә тел ягыннан. Каюм Насыйри алардан иртәрәк тә ясаган календарьларын төзегән. Аннан соң тагын төзегәннәр 10, 20, 30 елдан соң. Каюм Насыйриның теле бүгенгегә якынрак. Менә миңа шундый, менә әлдә бит сынамышларны укып карадым, аны бит бернинди гарәп фарсы алынмалары да юк. Безнең гадәти телдә кулланган сүзләр. Ул бит Каюм Насыйри
тел чисталыгы өчен көрәш башлаучыларның беренчеләреннән булган. Менә безнең татарның әдәби телен, фәнни телен гади халык теленә якынайту яклы кешеләрнең берсе булган шәхесләрнең. Менә аны да әйтергә буладыр мөгаен бер шундый күренеп тора торган бер шундый сыйфат дип, үзенчәлек дип. Реза ханым, бик зур рәхмәт сезгә. Килеп, бүгенге көнегезне безнең белән башлап җибәргәнегез өчен ул уңышлы булсын. Әйе, алдагы көннәрдә дә сезне кунак рәвешендә көтеп калабыз тапшыруыбызга. Уңышлар телибез. Рәхмәт бик зур сезгә. Тапшыруыбызны телевидение фондына сакланган җыр белән тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезгә күтәренке кәеф тәп сау булашам. Һәр көнегезне бардык матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Sine